Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә сиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта кабатланган кыраулардан соң бәрәңгеләр кабат тернәкләнә алырмы? Икенче икмәккә тагын нинди душманнар яный? Алып кайткан шибиләре икенче көнне үк авырый һәм үлә башлый. Тукай районы Шилнәбаш авылына җыелган алып сатар эшмәкәрләр җирле фермердан җавап көтә. Авыл җирлекләрендә уңайлыклар арта. Әни өчен халык саны кими. Аксубай районы Иске Илдирәктән безнең репортаж. Авылларда милли бәйрәмебез Сабан туйлары гөрләде. Аның матур мизгелләре безнең тапшыруда да урын алды. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бер агрономның сүзләре еш искә төшә быел. Мин табигатькә шах куям, ә ул миңа мат куя дип аптыраганнан әйткәндер инде ул да. Инде бездә салкын кыраулар май аенда тәмамлангандыр дип көткән идек, юк икән. Июньнең 11-не каршы төндә салкыннар кабатланды. Әгерҗе Мамадаш, Биектау, Арча, Күкмара якларында матур гына үсеп килгән бәрәңгеләргә дә зыян салды ул. Кара кигән бәрәңге сабаклары үсеп китә алырмы? Бүген әнә шул сорау борчый авыл кешесен. Ә без узган тапшыруда Колорадо коңгызына авыл химикатларсыз гына кандала ярдәмендә көрәшү турында видео язма күрсәткән идек. Ул язма телевизор караучылар арасында шактый сораулар уяткан. Шуңа без бу темага кире кайтып аңлатма бирергә булдык. Бер очтан кырау суккан бәрәңгеләрне ничек тәрбияләргә икәнендә белгечләрдән сораштык. Аларның фикерләрен бергәләп тыңлап карыйк әле. Biz bu материалны эфирга әзерләгәндә соцшелтәрләрдә тагын бер яңалык таралды. Шүп өстенә шүмәлә дигәндәй бәрәңгенең тагын бер дошманы яңа төрле бөҗәк пәйда булган. Бәрәңген ашап бара, үзе яфраклы, канатлы. Карагыз әле, ана ничек ашый бәрәңген. Инде Колорадо коңгызына ияләшеп кенә беткән идек. Монысы нәрсә инде тагын дип уфтана аптыраган халык. Казан Федераль университетының зоология һәм гомуми биология кафедрасы доценты Николай Шулаев күп еллардан бирле бөҗәкләрне өйрәнүче галим. Ул белми калмас дип аңа мөрәҗәгать итәргә булдык. Это комары, толстоножки. Алар ширкинең бер төре, бәрәңге яфрагы белән тукланмыйлар. Аларның максаты йомырка салып калдыру. Ә инде йомыркадан чыккан кырты шири башлаган үсемлек калдыкларын ашый. Туфракта андый азык җитәрлек. Шуңа күрә бәрәңгегә дә, башка үсемлекләргә дә зыян тими. Димәк, шу үләннәрен утап, түтәлдә калдыру яхшы. Biz узган тапшыруда Колорадо коңгызына каршы Падизус кандаласы ярдәмендә көрәшү хакында сөйләгән идек. Халык моңа ышанып бетә алмыйча безгә сорауларын яудыра башлады. Кыртны аша бетергәч, нәрсә белән тукланыр? Бәрәңгенең үзен ашарга тотынмасмы диләр? Табигатьтә ул гусеницаларны юк итәргә сәләтле. Ягъни аларга менә без бит инде лаборатор шартларда да аңар хрущак бирәбез. Ул үзенә ризык эзләп теплицадагы бүтән гусеницаларны юк итәргә азык эзләячәк. Бакчасында бәрәңге үстерүчеләр күршеләре өчен дә борчыла. Падизус аларның бакчасына да күчмәсме? Аңа киртә куеп булмый бит диючеләр дә бар. Менә таби без аны тирәлеккә чыгарганнан соң аларның бердән бер эш ул ризык табу. Ризык табу һәм алар ризыкны эзли башлыйлар. Әгәр дә сезнең территориягызда алар өчен тукланырга ризык бар икән, алар бер кая да китмәячәкләр. Димәк, китсә дә сезнең бакчада тәртип урнаштыргач кына китә. Тагын бер борчыган нәрсә, Падизус кандаласын 1 квадрат метрга 2-не салырга киңәш итә белгечләр. Алар тизрәк үрчесен өчен берсе ата, икенчесе ана булырга тиештер бит. Ә кандаланың атасын анасыннан ничек айырырга соң? Без аны атаны айырмыйбыз. Алар biz аны күп күләмдә бирәбез. Аның соотношениесе инде менә үрчегәндә үк теге безнең лаборатор шартларда без тишелешне һәр вакытта да чыгышны һәр вакытта да карап торабыз. Аның ата һәм ана затлар пропорциялары инде шутланылган. Әлеге файдалы бөҗәкләрне авыл хуҗалыгы үзәгенең Казан бүлегендә генә үрчетәләр. Соңгы елларда аларга сорау зур ди Айгөл Габдрахманова. Шуңа да үзәк җитәкчелеге шундый лабораторияләрне башка районнарда да булдырырга ниятли. Быел бакчачыларның тынычлыгы югалды. Май айы кырауларыннан котылдык кына дигән идек, июньнең 10-сы җиткәч төнге температура тагын минус тамгасына әйләнде. Әгерҗе, Мамадыш, Биектау, Балтач, Күкмара районнарында салкыннан бәрәңге, кукуруз яфраклары зыян күргән. Шул ук соцшелтәрләрдә аларны төшергән видеолар таралды.
Салкыннан зыян күргән бәрәңгеләр яңадан тернәкләнеп китә алырмы? Аларга ничек итеп ярдәм итеп була? Авыл кешесен әнә шул сораулар борчый бүген. Кырау кыска булу сәбәпле үсемлекләргә зыян китермәде. Үсеш ноктасы зарарланмаган, яфраклары гына аз гына кырыды. Шуңа күрә шул участокларда, зыян күргән участокларда антистресс биологик препаратлар белән эшләргә һәм микроашламалар кулланырга киңәш итәбез. Безнең тәҗрибә бакчасында бәхеткә каршы кырау төшү билгеләре сизелми. Монда падиз ускан даласын җибәргәнгә 10 көн узды. Колорадо коңгызының берничәсе күренә әле. Йомыркалары да бар. Тикшерү нәтиҗәләрен сезгә июль аенда тагын бер хәбәр итәрбез әле. Авыл кешесе эре мал асрарга атлыгып тормаса да, кош-корт алып үстерүдән бизмәдәле. Өстәвенә быел кош-корт алып үстерүчеләр өчен бирелә торган ярдәм субсидиясен дә кире кайтардылар бит. Әлбәттә, 20-30 бөртек ит шебие, ягъни бройлер алу өчен авыл кешесе күпләп шеби үстерүче хуҗалыкларга барып йөрми. Бу эшне шуңа махсуслашкан алып сатар эшмәкәрләр башкара. Алар ике як өчендә хезмәт күрсәтә. Күпләп кош үстерүчеләр дә бит авыл халкына 20шәр шеби сатып мәшәкатьләнми. Узган атнада безгә әнә шул хезмәтне башкаручы алып сатарлар мөрәҗәгать итте. 16-17 май көннәрендә Тукай районы Шилнәбаш авылындагы Илфат фермер хуҗалыгыннан күпләп үстерелгән ит шебиләре алып кайткан идек. Икенче көнне үк шебиләр авырый һәм үлә башлады диде алар. Авыруның билгеләрендә санап күрсәттеләр. Үлгән шебиләрне Казандагы лабораторияләргә тикшертергә дә биргәннәр. Хәзер фермер хуҗалыгы җитәкчелеге алар белән очрашырга да, нәрсә икәнен аңлатырга да теләми икән. Ул шебиләрнең күбелешен эшмәкәрләр авыл халкына сатып та өлгергән була инде. Арча, Кукмара, Әлмәт, Сарман районы эшмәкәрләре 45 мең чамасы шеби алып киткән була ул көнне Шилнәбаштан. 2005 елдан бирле кошчылык белән шөгыльләнүче Илфат Хоснуллин ни өчен алып сатарлар белән очрашырга теләми? Шебиләрдә нинди авыру табылган? Һәм тагын күп кенә сорауларга киләсе видеоязмада җавап эзләрбез. 16 май көнне 1600 баш алып кайтып киттем. Алып кайттыңмы, сатып бетердең? Көнендә көн ярым дигәндә сатып бетердем. Шуннан соң икенче көнне үлә башладым шебиләр ничек? Хәбәр килә башлады. Сразу икенче көнне үк хәбәр суктылар инде. Үләнем дип без әйттек инде, дарулар ичеп карагыз, шуларны шундый дарулар дип. Шуларны ичтеләр. Бәрбер әйбәт якка бармады. Киресенчә якка таба китте. Алып сатарларның Тукай районы Шилнәбаш авылына беренче генә җыелулары түгел инде. Барысы да 16 май көнне Илфат фермер хуҗалыгыннан ит шебиләре алып кайтып китә. 500 баш алган, өләштем, кешеләрне бөтенсен беләм. Бөтен кешеләргә барып, теге ниләрне 3 тапкыр әйләнеп чыктым. Мин бөтен кешеләремне, бөтен шебиләрен карап, сайларын, антибиотиклар илттем. Антибиотик бөтенсен тараттым. Үз акчам алып толкысы жоқ. Хаман үлә. Менә хәзер более-менее калган шебиләр дә яңадан тагы үлә башлады. Уже икенче поток. Ул көнне 30дан артык эшмәкәр шушы фермадан 45 мең чамасы шеби алып кайтып китә. Үлә башлаган шебешләрнең кайту белән барысында да бер үк төрле авыру билгеләре күзәтелә башлый. Иң беренче чиратта алар гырлый башладылар бөтенесе дә. Һәм аларның баш шеше, слегәйләре алга, алар бөтенләй ташланып яталар, ашамыйлар, йөрмиләр. Алар бик ужасный состояниедә иделәр. Мин үзебезнең алган бөтен кешегә почти йөреп чыктым. Ветеринарный аптекадан ирипримнар, антибиотиклар нәрсә безгә предлагаитлар. Шуларны үзебезнең счеттан акча түләп, кешеләргә барып, лично үзем шприцлар тотып, һәрберсенә ишетеп тә йөрдем. Һаман шушы көнгә кадәр ул кешеләр белән связьдә торабыз. Менә хәзер шибиләр полностью массовый үләләр. Аларга ириприм ишетеп кенә файда юк. Бу хәлгә аптыраган рәсми апа Шәмсе Мөхәммәтова тиз арада үлгән берничә шебине Тукай районы ветеринария берләшмәсенә, ягъни аның җитәкчесен алып килә. Чөнки шебешләргә ветеринария белешмәсен нәкъ менә алар биргән була бит. Лишне күрештек, анализларны илттек, чыкты, шебиләрне күрде, гыж башы шешкән. Вообще температура 4 шеби илттем. Для нигә анализ нинди шир икәнен белер өчен документ тутырдым. Нине ответ келді, 10 көндән соң птичий отрицательный дип бирмәгән инде. Булар апкалды үзебез сдавать итәбез дип результатка. Җибәрмәгәннәр инде. Бәлки бүтән лабораториягә. Потом жаңадан Казанга үзебез илттек. Менә көтәбез. Җомга көнне буласы булмады. Менә 2 сәгатьтән дип звонить иткәч, менә 2 сәгатьтән жаңадан килә диделәр инде. Нәтиҗә була инде как будто. Тукай районы ветеринария берләшмәсе җитәкчесе Ленар Хайбуллинның гына бу очрашуда әйтелгән сүзләрне никтер бүген исенә төшерәсе килмәде.
Ни үшін тіге вакцинация жасалып бітмеген? Сіз айттыңыз, уақыты жетмеген шиби 24 күнде сатылып бітсе, уақыт жетмеді, олдан шиби сатылды, жасалмыша қалды деген бұл сіздің өзіңіздің ауыздан шыққан сөз. Менің кабинетте тұра видеокамера. Міне біз бітанда шоу ек. Бля, мен шоу болғанына. Ну, менің ауызағындай сөз. Сіз, мен сізге қабатлап айтайын. Менің бөлмеде тұра видеокамера. Зам бөлмесінде тұра видеокамера. В течение месяца я все записи и все разговоры могу предоставить. Но с моих слов, из-за моего рта, таких слов не выходило. Именно сіздің ауыздан шықты. 24 күнге шиби сатылды. Они не успели дедіңіз. Өзінің сөзі. Шылайдыр, наверное. Алып сатар эшмәкәрләрнең бүген билгесезлек алдында калганын без дә сиздек. Фермер хуҗалыгы җитәкчесе Илфат Хоснуллин да алар белән күрешүдән баш тарта икән хәзер. Аның янына без барган идек, сез безгә миңа кирәк түгел дип ул машинасына утырып чыгып китте. Без монда менә оптовиклар җыелдык, нәрсә булса решайтырга дип, без үзебез өчен килмәдек, халыкка нәрсә дип әйтергә, халыкка ничә итеп аңлатырга беренчедән без бит инде кеше белән шайтырган кешеләр. Ул кешеләр безне гаеплиләр, без кемне гаеплик менә бу көндә. Без акчасын үзебезнең счёттан күп кешеләргә күчерә башладык. Килдек, элемтәгә келмей вообще, сез безгә кирәк түгел генә ди, бездә ши юк диде, ишеген жаба издеваться итәләр вообще. Безне кешегә дә шутламыйлар. Илфат Хоснуллин безгә, ягъни 3 журналистка да юристым белән күрешегез, ул җавап бирер дип кенә котылды. Юрист дигәннәре Юрий Клюшниковның да безнең килүгә шат булмавы күренеп тора иде. Не снимайте меня, пожалуйста. Я не даю вам разрешения меня снимать. Шулай да артыбыздан ук чыгып җитте тагын үзе. Ә монда аңа эшмәкәрләрнең генә түгел, безнең дә сораулар шактый җыелган иде. Аның җавапларын тәрҗемәсез генә бирергә булдык. Юкса тәме югала. Честно говоря, могу не точно сообщить, порядка 270 тысяч в год. Елына 270 мең баш тавык чебеш асраган фермер хуҗалыгының үз ветеринар табибы бармы? В штате ветврачей нет. Есть глава фермерского хозяйства. Ветврачей нет. Нет. Вот, то есть с районного управления закрепленный ветврач курирует. Совершенно верно. Димәк, фермер хуҗалыгына ветеринария ягыннан ярдәмне Тукай районы ветеринария берләшмәсе хезмәткәрләре күрсәтә. Менә хәзер бераз аңлашыла башлады. Ни өчен Ленар Хайбуллинның алып сатарлар белән мондый тонда сөйләшүе? Ул чебешләрне төяп җибәргәндә алар сау сәламәт иде. Алып кайтканда стресс кичереп, шундый хәлгә төшкәннәр ди ул. Но не на ферме, на своем ферме произошло, а произошло, когда птица была отгружена и была довезена до личного подсобного хозяйства. Ну, реализовали. То есть уже реализовали, там произошел падеж. Эти пробы были направлены в лабораторию ТАТТА МВЛ, ЦМВЛ уж называется она. Туда были направлены полученные результаты. Результат получен, у нас здесь ничего не выявлено. Ничек инде 30-дан артык эшмәкәр төяп киткән 45 мең тирәсе чебеш бер юлы, бер вакытта стресс кичереп шундый хәлгә төшә. Алар бит Мөслим, Зәй районнарыннан да ташый чебиләрне. Нигә аннан кайтканнарының башы да шешми, селәгә иде акмый. Сез моңа ышанасызмы? Сез моңа ышанасызмы? Шунам, конечно, еще шанмаска. Вот, если человек сидит постоянно в одних и тех же условиях, и ему меняет рацион, Балта сораганга шушлы бирү менә шул буладыр инде ул. Әле фермер хуҗалыгының эчки ягында тәртип, бөтен таләпләрдә үтәлә дип ышандыра Ленар әфәнде. Кирип күрмәгәч анысын әйтә алмыйбыз. Шулай да ишек алдан төшереп алырга өлгердек. Анысын үзегез күрәсез. Әйтәлмәйм тансың. Әмін сіз әйтәсіз, қойын алып әйтәсіз. Ну, сіз әйтіңіз, пожалуйста, шушы фермада шиби үстірәләр. Шуның қырыйында бұзау тұтырға өрінді. Бузау отделенный битанда. Ну, yok. Он же отделен. У нас болезни... Ладно, если рабочий вот отсюда доминанты отдает, в тех же обуви он заходит в другое помещение. Бройлеры. Это как получается, вот это объясните нам. Эшмәкәрләрнең 16 майда бирелгән ветеринария белешмәләре буенча да шикләре бар. Чөнки алар күп сатып алган бит инде мондый белешмәләрне. Bütün veterinarkalarda da 4 türlü zapis var. Men vet tuvalet vaksinasyon. Sizin veterinarkalarda mene birilgan. Bütünümüzde var, ikişer gene. Mene bunu siz ne işi anlatасыз. Biz bir kere yıldık. O spravka yazılmaz mısınız? Anda spravka yazılan marka İİBK
Одна птичий грипп күрсәтелгән анда. Это основной, без этого мы не имеем права реализации. Остальное, bütün остальные вакцинациялар күрсәтелгән внутрихозяйственный актларында. Ничек башкалар язып, башкаларда юк. Шул ук без Тукай районының башка хуҗалыкларыннан да алабыз. Шунда ук сезнең врачлар 4 төрлене бирәләр. Монда икәү генә. Бу кемнең? Кемнең монда гаебе. Значит, монда нәрсәдер булган. Линар Радикович. Бу сорауны да карап бетерербез дип кенә җаваплады Линар Радикулы. Ана шибиләрне сатып бетергән шу, кара бетерәсе булган инде юк исә. Ул безнең сорауларга җавап биргән арада лабораториягә тапшырылган үле чебешләрнең анализлары да билгеле булган. Бу хакта безгә республиканың баш ветеринария идарәсеннән хәбәр иттеләр. Кемдә хаза булды, анда шу колибактериоз дигән диагноз куелды. Без бит инде бу теге высокопатогеннылар турында күп ишетеп беләбез, анда теге смертность теге үлем 100%-ка кадәр җитә дип әйтәбез. Бу колибактериоз вакытында тоже үлем көчле. Ол колибактериозның инфекция дип әйтәбез инде ул яши, теге подстилка дип әйтәбез бит инде анда ул 8 айга кадәр яши. Менә бу кыш сатучыларга, кышны асраучыларга бигрәк тә ул кая эләккән, анда беренчедән чистартырга кирәк, дезинфекциялаша кирәк. Ул теге 60 градуста теге тиз арада үлә. Чистартмыйча ул әйттем бит инде ул 1 елга кадәр ул анда сакланырга мөмкин. Колибактериоз дәвалана торган ширдей Габдулхак әфәнде. Әмма аны булдырмый калу өчен алып сатарлар машиналарын даими дезинфекцияләп, кыш үстерүчеләр профилактика чараларын тиешенчә үтәргә бурычлы икән. КФХлар кем кышлык белән заниматься алар бу турыда беләләр, алар кайбер нигә мал врачларына караганда да аның бит инде һәрбер әйбернең үзенең тегән нечкәлекләре бар. Алар бу турыда күп беләләр, кайсы вакыттан инде дару бирегә. Әгәр вакытында ул аның дарулары берилгән булса, ул теге үлем булмаганда булыр иде. Монда теге кешенең бәлки теге опыты җитмәгәндер инде. Монда үлем булып өлгергән. Но андый проблема колибактериоз буенча монда бар. Хәзер аның нечкәлекләрен өйрәнергә карарга кирәк. Кая нәрсә булды? Лечиткәннәр итмәгәннәр, ул бит инде теге служебный расследование дип атала, ул әйберне үткәрәсе була инде. Айруча куркыныч ширләр генә түгел, инфекцион яки бактериаль авырулар килеп чыккан очракта ветеринария идарәсе тикшерү үткәрергә бурычлы. Бу безнең эшебез ди Габдулхак әфәнде, һәм тиз арада тикшерү үткәрәчәкбез диде. Тикшерү нәтиҗәләреннән чыгып, алып сатарлар үз хокукларын мәхкәмәдә яклый алачак. Но мин уйлыйм инде анда бу эш теге судка кадәр барып җитмәс дип, теге 2 якта аңлашып, сөйләшеп, бу мәсьәләне хәл итәрләр дип уйлыйм. Әлегә бу теманы шушы урында туктатып торып, республиканың баш ветеринария идарәсенең тикшерү үткәргәнен көтәбез. Киләсе тапшыруларда әлеге тикшерүнең нәтиҗәләрен сезгә дә хәбәр итәрбез җәмәгать. Авылларда да хәзер яшәү өчен мөмкинлекләр шәһәрдәге сыман дияргә ярата өлкән буын. Шулайдыр. Әмма ни өчен авылларда халык саны кими? Яшьләр ни өчен күпләп шәһәргә агыла? Аксубай районы Иске Илдирәк авылына барып чыккач та шушы сорау тыңгылык бирмәде. Юкса бар җирдә тәртип, авыл җирлеге хөкүмәт программаларын актив куллана. Үзара салым акчасына да күпме эш башкаралар. Төзегән паркларын саклап тоталар. Эш урыннары да юк түгел. Шул ук агрофирмасында, кош асраучы фермерында хезмәт куярга була. Авыл җирлеге башлыгы Сергей Маклаковны демография мәсьәләсе дә нык борчый. Аның белән булган уйлануларны киләсе видеоязмада сезгә дә җиткерербез. Иске Илдирәк авыл җирлегендә соңгы берничә елда эшләнгән эшләргә күпләр аптырыйдыр мөгаен. Булдыра алганча алар хөкүмәт программаларында да катнаша, калганын үз кешеләре белән булдыра. Менә бу кичкенә генә паркны аграр министрлык аша ярдәм алып булдырганнар. Монда балаларга да, улыларга да уңайлы. Янәшәдә генә спорт мәйданчыгы. Мондагы тәртипне дә социаль оешмада эшләүчеләр көче белән саклап торалар. 2019 елда хөкүмәт яңа балалар бакчасы төзеп биргән үзләренә. До этого был на деревянный садик, ветхий, Элекеге балалар бакчасы агачтан эшләнелгән, иске иде инде. Анда тәрбияләнүчеләр саны күп иде. Яңа бакчада да аз түгел. Быел 23 бала йөрде, җәйне 20 булачак. Балалар безнең киләчәк дибез. Кызганыч күп авылларда аларның саны кими бара. Ә монда кимү күзәтелми диләр.
Пока нет, не уменьшаются. Балалар саны кимеми ортагына, хәтта шәһәрдән кайтучылар да аныкларын безгә китерә. Безнең бакча шәһәрнекеннән дә яхшырак диләр. Шәһәрдә балалар бакчаларына чират зур. Бәлки шуңа да аларны авылга әби-бабайга кайтарадыр әтияниләре. Кем белә, бәлки шушы чорда авылны яратып калып, кире кайтырлар дигән өмет тә юк түгел. Янәшәдә генә Бөек Ватан сугышында катнашучылар өчен һәйкәл дә куелган. Аны мәктәп укучылары тәртиптә тота. Килгән саен бабаларының фамилиясын күрә, нәселен онытмыялар. Аның янында шик сакчылары өчен дә урын тапканнар. Авыл җирлегеннән кемнәр ил шиген саклаган, барысының да фотолары һәм исем фамилияләре шушында урын алган. Мәктәп дигәннән монда бик күпләр белем алган, борынгы инде ул. Әмма капиталь ремонт ясалган диварлар күпме кешенең хәтерен саклый. Укучылар моңарчы урамның икенче ягындагы ашханәгә йөргән. Быел анысында мәктәп эченә заманча итеп урнаштырганнар. Урамга чыксаң, бар җирдә тәртип, урамнары чабылган. Программа самообложения облегчил. Үзара салым акчасына бик күп эшләр эшләнә. Барлык юлларга таш түшәлде. Чүп контейнерлары куелды, аларның мәйданчыгы бетон белән тигезләнде. Шулай ук бу акчаларга урам утлары алмаштырылды. Хәзер алар энергияне бик аз сарыф итә. Киләчәктә зират коймаларын буяп, су каланчаларын уратып алырга ниятлибез. Әле моңа кыш көне урамнарны кардан чистартуны да өстәргә кирәк. Монда яшәүче халык өчен барда уңайлы инде. Тик менә демография мәсьәләсе генә куандырмый. Узган елда үлүчеләр туучыларга караганда күп булды дип уфтана авыл җирлеге башлыгы. Демография у нас хромает. Демография яга аксый. Узган ел менә 15 кеше үлде, ә туучылар 7 генә сабый иде. Яшьләрнең авылда калмавы да борчы билгеле. Аларның күбесе 9нчы сыйныфны тәмамлап китә дә кире авылга кайтмый икән. Эш урыннары да бар юк исә. 60 кеше агрофирмада эшли. Тарханка авылы фермеры Сапиев 23 кешелек эш урыны булдырган. Население сейчас привыкли, как говорится, но рабочее место есть, но работать не хотят, не работают, деньги хотят получать. Вот такой вариант. Быелның 10 июнендә Тарханка авылы үзенең 100 еллыгын билгеләп үткән. Бу авылда 47 хуҗалык бар, 145 кеше яши. Кечкенә авылның бетми яшәвендә кышчылык белән шөгыльләнүче фермер Сапиевның да өлеше зур. Бәйрәм алдыннан авылга әнә шундый мотор яр буенда ял паркы ясап куйганнар. Вот зона отдыха, которой мы здесь находимся, в деревне Тарханка. Менә бу Тарханка авылында шушы ял итү урынын булдырдык. Тагын 100 меңгә авылны төзекләндерү һәм моторлату эшләре алып барылачак. Күрше авылда 50 мең сумга күперне яңарту эшләре башланды. Бу эшләр барысы да халык ярдәмендә башкарыла. Тарханка авылы шишмәләргә бай авыл. Урман ягыннан 10тән артык шишмә агып чыга икән. Шуларның берсе генә су алырга уңайлы ителгән әлегә. Калганнары авылдагы берничә буаны су белән тәэмин итеп тора. Дөрестән дә табигате бик матур Тарханканың. Бирегә рәссамнар килсә, китә алмый аптырарлар иде мөгаен. Соңыннан Сергей Маклаков безне иске Илдирәктәге Туган як музеена да алып кирде. Мондагы экспонатларны тында алмый күзәтеп йөрдек. Музейны 45 ел мәктәптә физкультура укыткан Лидия Васильевна Горбунова оештырган. Мондагы 3000ннән артык экспонатны бик күп еллар дәвамында җыя ул. Барысында үз куллары белән музей экспонаты булырлык хәлгә китергән. Лидия Васильевна белән булган кызыклы әңгәмәне киләсе тапшыруда тәкъдим итәрбез. Узган атнада Татарстанның авыл һәм районнарында сабан туйлары гөрләде. Быел аны оештыручылар милли рухны күтәрер өчен шактый көч түккән кебек тоелды миңа. Хәзер сезнең игътибарга Арча районының Үрнәк бистәсендә үткән сабан туйының матур мизгелләрен тәкъдим итәрбез. Әлеге бәйрәмнең төп иганәчесе Арча урман хуҗалыгы.
Туған жер тапшыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Аның шираттағысын рус тілінде Гүзәл Хөсәйінов алып барашақ. Әбіз 30 июнь кешінде ұшырашырбыз. Туған жерімізде бәхетлі мол яши.